Сәлем кызлар малайлар. Урамда суытканын, көннәрнең кыскарганын сиздегезме, дуслар? Димәк, тиздән кыш һәм безнең яраткан бәйрәмебез, яңа ел бәйрәме җитәчәк. Шуңа күрә без бүген матур бәйрәмнең төп бизәген шыршыны ясарбыз. Аның инәләрен ясар өчен яшел төсле пластилин, кәүсәсен ясарга көрән төсле, ә бизәкләр өчен сары, кызгылт сары һәм кызыл пластилин алабыз. Шулай ук шыршыбызга детальләр өстәү өчен стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган махсус җайланма да кирәк булачак. Барысы да әзер, димәк башлыйбыз. Нәрсәдән башларга икән, дуслар? Дөрес, шыршы басып торган тәпидән. Ул тәпи кәүсә дип атала. Шул тәпи ярдәмендә шыршы көчле җилләр бураннардан курыкмыйча нык итеп басып торалар. Ә хәзер әйдәгез көрән пластилинны әйбәтләп әвәлибез дә юан кыска буйчык ясыйбыз. Аннан кәүсә ясада сак кына кәгазь битенең аскы өлешенә ябыштыр. Игътибарлы бул, дустым. Кәүсәдән өстә шыршының ылысларын зур, киң итеп ясарлык урын калырга тиеш. Шыршы гадәттә 300-400 ел яши, ә кайбер агачлар хәтта 500 елдан артыграк яшәргә мөмкин икән. Безнең шыршыбыз биек, киң булып үсәргә тиеш. Ә бер кечкенә шыршы үстерер өчен 15 ел вакыт кирәк икән, дуслар. Ләкин шаян пластилин тапшыруында яңа шыршы әкияттәге кебек 8 минут эчендә барлыкка килә. Менә шулай. Бик яхшы. Хәзер шыршының ылысын ясыйк. Яшел пластилиннан шарның яртысын бүлеп алдык, әйбәтләп әвәләдек, һәм түгәрәк булсын өчен яссы 3 почмак ясап, кәгазьгә ябыштырдык. Менә. Булды. Шуннан соң стек белән күп итеп кыска-кыска сызыклар ясыйбыз. Бу шыршының инәләре булачак. Һәрбер шыршыда 600 меңнән артык инә үсә икән. Шуңа күрә аларны тырышып, җентекләп ясарга кирәк. Аннары тагын бер яшел кисәк пластилин алабыз да, алдан ясаган кебек үк тик бераз гына кичкенәрәк 3 почмак ясыйбыз. Аның да баш-башлары очлырак булырга тиеш. Шыршыларның биеклекләре 100 метрга кадәр җитә ала. Ә кыш көне ылыслы урман эчендә җылырак була икән, дусларым. Кәгазь битенә ябыштырыр алдыннан өске почмагын аерып алабыз. Аның өсте яссы тигез булырга тиеш. Минем арттан кабатла. Әйдәгез әле, дусларым, яңа ел бәйрәме кәефе барлыкка килсен өчен җыр җырлыйбыз. Син аны беләсеңдер. Шыршы без сине сагынып көттек ел буе. Син тагында матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Дустым, яшь ылыста С витамины лимонга карый күбрәк була икән. Бу матур шыршы сезнең иммунитетыгызны ныгытсын, йортыгызга сәламәтлек, муллык һәм яхшы кәеф алып килсен. Хәзер яңадан стек ярдәмендә күп итеп кыска сызыклар ясыйбыз, кырыйларын тигезләп чыгабыз. Бик яхшы. Без шыршыбызның очына ук барып җиттек диярлек. Тагын бер кисәк яшел пластилин алып, аны әйбәтләп әвәлибез. Сак кына агачның очын ясап, кәгазь битенә ябыштырабыз һәм стек белән янәдән энәләр өстәп чыгабыз. Менә шулай. Өске катлам безнең әзер диярлек. Хәзер инде ябыштырабыз. Кырыйларын тигезлибез. Менә шулай. Аялы безнең стегыбыз. Хәзер инде инәләр өстибез. Тылсымлы стегыбыз бик матур энәләр барлыкка китерә. Кунагыбызның яшел киемен ясап бетерлек диярлек. Кечкенә генә шарчыктан калфак ясыйбыз. Менә шулай. Әйбәтләп әвәлибез. Кырыйларын тигезлибез. Менә шулай. Үч почмак өстенә бәләкәй генә тишек ясарга кирәк булачак. Хәзер стек белән без ылыслар өстибез.
Шыршыбыз безнең матурайганнан матурая, шулаймы, дусларым? Сезнеке дә минеке кебек килеп чыгадыр дип уйлыйм. Шулаймы? Менә шарчыкка да чират җитте. Шарчыкыбыз бик матур килеп чыга. Менә шулай аны чокырлыйбыз. Һәм инде шыршыбызның башына матур иттереп калфакны кигезеп куябыз. Менә бик матур килеп чыга. Әйе, кырыйларын тигезлибез. Урмандагы иң матур шыршыларның берсе безнең шыршыбыз булачак. Янәдән стейк белән ылыслар үстибез. Менә инәләрне ясап бетердек дияргә дә була. Булды. Ә калган яшел пластилин безгә башка юлы кирәк булыр. Ура! Минем яраткан өлешем шыршыны бизәү. Тизрәк кызыл төсле пластилинны ал да вак-вак кисәкләргә бүл. Шуларның һәрберсеннән шарчыклар яса да, яшел шыршыбызга ябыштыр. Бу кызыл шарчыклар шыршыбызга бик килешә. Башка төсле пластилиннардан да бизәкләр яса. Шыршыбыз төрле төсле булсын. Ә элек шыршыларны чәчәкләр, алмалар һәм башка шундый әйберләр белән бизей торган булганнар икән. Гирлянда урынына шәмнәр кулланганнар. Шыршыларга эленә торган беренче пияла шарчыкны 16-нчы гасырда Саксониядә ясаганнар. Вакытлар узу белән бу яңалык дөньяның һәр почмагына барып ирешкән. Без шыршыны бизәүебезне дәвам итәбез. Дустым, ә син шыршы бизәргә яратасыңмы? Мин дә. Яңа ел шыршысын син якыннарың белән бергә бизисеңдер, шулай бит? Шуңа күрә абый апа, энә-сеңелләреңне чакыр, алар сиңа ярдәм итсеннәр. Бик матур. Мин һәрберебезгә яңа ел кайфләре телим, дусларым. Шаян пластилин тапшыруын карамыйча калмагыз. Ә мин сезнең белән инде сау булашам. Менә. Хуш, дусларым.